Исәнмесез, эфирда Татарстанның көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резидә Шамсуллина бүгенге программада. Шифалы майзлар һәм якыннарының кайгыртуы дәвалый. Сугышчылар өчен волонтерлар яраларны төзәтә торган махсус чаралар һәм үлән чәе әзерлиләр. Татарстанның көнчыгышында яшәүчеләргә торак коммуналь хезмәтләргә артыгын түләгән өчен 2 миллион сум акча кайтарылды. Әлмәт районы беренче урында, халыкка 350 мең сум акча кире кайтты. Тельман урамында юлны ремонтлый башладылар. Эшләр тәүлек буе башкарыла. Ремонтлана торган юлның гомуми озынлыгы 1 километр 2 метр тәшкил итәчәк. Шифалы майзлар һәм якыннарының кайгыртуы дәвалый. Сугышчылар өчен волонтерлар яраларны төзәтә торган махсус чаралар һәм үлән чәе әзерлиләр. Моның өчен барлык кирәкле әйберләрне битараф булмаган кешеләр алып килә. Сейчас вот ждем, когда растопится, уже реакция есть. Көнбагыш майы, йомырка сарысы, балавыз, булар шифалы майзның төп ингредиентлары. Башта май җылытыла, аннары балавыз өстәлә. Соңгысы эребеткә шәкрен генә йомырка сарысы салына. Бу массаны артык җылытмау мөһим, аннан соң сүзәргә кирәк. Әлеге рецептны Анна Николаевна бала чактан ук белә. Мондый майзны аның әнисе һәм әбисе әзерләгән. Пропорцияларны һәм әзерләү үзенчәлекләрен гаилә сер итеп саклый. Это рецепт монастырского бальзама. Бу монастырь бальзамы рецепты ул күптәнге һәм ул сер булып кала. Бөтенесе дә аның белән уртаклашырга әзер түгел. Аны ясаганда яныннан китеп булмый, даими рәвештә процессны контрольдә тотарга кирәк. Температурасы артмасын өчен сакларга. Мазь яраларны төзәтергә ярдәм итә, ялкынсынуны баса. Волонтер бу эшкә улы махсус хәрби операциягә киткәч алына. Честно, никогда ее не делала. Дөресен әйткәндә, аны бер кайчан да ясаганым булмады. Минем улым махсус хәрби операция зонасында. Аның өчен генә түгел, башка егетләр, уллар, туганнар, ирләр өчен дә. Аларга хезмәт итү күпкә җиңелрәк булсын. Алар безнең кайгыртуыбызны тоеп торсыннар. Без шуның өчен эшлибез дә инде. Көненә хатын-кыз 60-тан артык банка әзерләргә өлгерә. Моның белән ул эштән соң шөгыльләнә. Анна Николаевна 9 ел туберкулез диспансерында эшли. Мазь үзебезнекеләр өчен штабы волонтерлары өй ингредиентларыннан ясый башлаган бердән-бер әйбер түгел. Күрше бүлмәдә бөтнек, мәтрүшкә һәм җир җиләге исе, биредә чәй әзерлиләр. Я собираю чай. Что нужно сделать для этого? Для этого надо собрать. Мин чәй җыям, моның өчен чәйне капларга менә шулай тупларга кирәк. Аннары 2 төенгә бәйлибез. Безгә коры үләннәр китерәләр, без аларны бергә кушабыз һәм менә шундый чәйләр килеп чыга. Өй күчтәнәчләре белән посылкалар сугышчыларга китәчәк. Гуманитар ярдәмнең һәр партиясе белән ир-атларга туган якларында көтүчеләрнең йөрәк җылысы да тапшырыла. Волонтерларга һәркем кушыла һәм ярдәм итә ала. Экраннарыгызда штабның телефон номеры күрсәтелгән. Татарстанның көнчыгышында яшәүчеләргә торак коммуналь хезмәтләргә артыгын түләгән өчен 2 миллион сум акча кайтарылды. Кайтаруның гомуми күләме 475 меңнән артык тәшкил иткән. Әлмәт районы беренче урында. Безнең район халкына 350 мең сум акча кире кайтты. Бөтен Татарстан буенча яңадан исәпләгәндә 10 миллион сум тирәсе акча кергән. Аларның 9 миллион сумга якыны сыйфатсыз хезмәтләр өчен. Күп өлешен түбән камалларга кайтарганнар, бу 7 миллионга якын. Суд приставлары хатын-кызны элекеге ире йортыннан мәҗбүри рәвештә чыгарганнар. Тыюларга карамастан ул анда яшәвен дәвам иткән. Судның беренче карары узган елның 2 сентябрендә чыгарыла. Хәтта штрафлар һәм чит илгә чыгуны тыюда ярдәм итми. Хукук бузучы карарны үзгәртергә тырышып караган, ләкин бу уңай нәтиҗәләргә китерми. 18 июньдә суд приставлары мәҗбүри чыгару өчен килә. Алар килеп җиткәндә хатын-кыз әйберләрен җыя башлаган була. Суд карары үтәлде, йортны законлы хуҗасына тапшырдылар.
Тельман урамында юлны ремонтлый башладылар. Кеше иртен асфальт түшәмәне фрезерларга кирештеләр. Бу участокта балалар һәм 3-нче поликлиникалары, мәктәп балалар бакчасы, шуңа күрә трафигы шактый тыгыз. Шәһәр администрациясе машина йөртүчеләрдән техникага комаучауламас өчен Тельман урамында, Риза Фахриддин урамыннан Тахиров урамына кадәрге участокта автомобильләрен калдырмауларын сорый. Юл өслеген тулысынча алыштыру, яңгыр сулары канализациясын үткәрү, борт ташын демонтажлау һәм монтажлау, билгеләр кую планлаштырылган, эшләр тәүлек буе башкарылачак. Ремонтлана торган юлның гомуми озынлыгы 1 километр 2 метр тәшкил итә. Тихоновкада яшәүчеләр 3 көнгә сусыз калды. Ул урамнарның берсенә агып чыккан. Җирле халык сөйләвенчә, мондый су басу атнага 1 тапкыр була һәм даими рәвештә су запаслары тотарга кирәк. Моннан тыш вазгыятьне гаять зур күлләвекләр һәм казылган газоннар да катлауландыра. Тихоновкадагы нефтчеләр урамы күлне хәтерләтә. Ул шимбәдән алып шундый хәлдә дип сөйләде Валерий Ершов. Ир-ат монда инде 12 ел яши һәм су трубасының өзелүе төп проблема. В субботу как начал родничок бить, в воскресенье родничок бил. Шимбә көнне су ага башлады, якшәмбе көнне дә шул ук хәл. Басымны киметтеләр һәм су томчылап кына ага, һәм беркемнең дә эше юк. Теге атнада 10 көн элек өзелү булды. Алар аны ясадылар, ләкин ул тагын өзелде. ЮВТ 24 төшерү төркеме килгән вакытка авария хезмәте эшне төгәлли иде. Турбага камытлар куйдылар, ләкин күпме хезмәт итәчәген безгә беркем дә әйтә алмады. Ләкин пычрак ул әле ярты бәлә генә, кешеләр тәүлек буе сусыз утыралар. Өзелүләрнең сәбәбен ачыклау өчен без Түбән Мактама авыл җирлеге башлыгына мөрәҗәгать иттек. Безгә бу проблема белән Әлмәт водоканалга мөрәҗәгать итүләре турында хәбәр иттеләр. Еш өзелүләрнең сәбәбе су челтәренең тузуы. Бүгенге көндә Тихоновкада урам су үткәргеч челтәрләрен реконструкцияләү буенча дәүләт экспертизасы тарафыннан расланган 5700 метр озынлыктагы проект смета документациясе эшләнде. Һәм 2026-2027 елларга Татарстан Республикасының коммуналь инфраструктурасын модернизацияләү программасына кертү буенча эшләр алып барыла. 3 ел эчендә спорт мастеры булу яки фигураны саклап калу өчен залга килү һәм республика командасының составына эләгү. Олимпия 12 спортның көч төрләре буенча ачык Европа чемпионатында чыгыш ясаган Әлмәт спортчыларының тарихлары әнә шундый. Анда 5 илдән 41 команда катнашты. Татарстанны 18 атлет тәкъдим итте, шуларның 7-се әлмәтлеләр. Равиль Билалов 30 елга якын спорт белән шөгыльләнә. Быел ул Олимпия 12 спортның көч төрләре буенча ачык Европа чемпионатында Әлмәт командасында чыгыш ясады. Җирле спортчылар Татарстанны республиканың башка шәһәрләреннән килгән катнашучылар белән бергә тәкъдим иттеләр. Ярышлар 3 көн дәвам итте. Һәркемнең үз көне билгеләнгән иде. Без бөтен команда белән килдек, мораль яктан әзерләнергә ярдәм иттек. Гөлшат Мифтахова да үз командасы өчен җан атты һәм шулай ук штанга тартты. Хатын кызга 47 яшь, спорт аның тормышында 5 ел элек кенә барлыкка килгән. Гөлшат ханым яшьлеген һәм сәламәтлеген саклап калу өчен залга йөрергә була. Ул ярышларда инде 2нче ел катнаша. А зачем мне это надо? Этот вопрос... Һәр ярышлар сайын бу миңа нигә кирәк дигән сорау туа. Шуңа да карамастан бу алга таба шөгыльләнер өчен стимул. Ярышлардан кайтасың да ярышларга барган алдыннан күбрәк дәртләнеп йөрисең. Спортчыларга үзләрен һәм үз көчләрен сынарга тренерлары ярдәм итә. Әлмәт атлетларын уңышка Ришат Фаттахов алып бара. Ир-ат бу юлда шәхси үрнәк һәм спортчының мотивациясе мөһим дип ышана. Чтобы воспитать мастера спорта, надо самому быть мастером спорта.
Спорт мастерын тәрбияләү өчен үзеңә дә спорт мастеры булырга кирәк. Ә булай максатчанлык, теләк тә булырга тиеш. Чемпион булыр өчен айлар, хәтта еллар кирәк, әмма шуны истә тоту мөһим. Спорт белән шөгыльләнүне үз сәламәтлегеңә һәм тренер киңәшләренә таянып башларга кирәк. Владимир Тихонов нәкъ шулай эшләгән дә. Ул авыр атлетика белән 3 ел элек мавыгып китә. Һәм инде спорт мастеры булган. Ир-ат 2нче төркем инвалид, ләкин авыруы аңа медальләр яуларга комаучауламый. Я бы не бояться и идти вперед. Мин курыкмаска һәм алга барырга киңәш итәр идем. Барысында җиңеп була, бары тик җәмгыять кенә киртә. Ул мөмкинлекләре шикле кешеләргә дөрес карамый. Әмма инвалидлар шулай ук чемпион була алалар. Әлмәттән Сочига барлыгы 7 спортчы барды. Халыкара ярышларда 580 кеше катнашты. Татарстанлылар 5нче урынны яуладылар. Көз көне безнең авыр атлетлар Екатеринбургка чираттагы ярышларга юл тотачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.